Аеру кую да тәрбиядә булган, ике гаиләнең дә тәрбиясе булган бит инде. Менә шул тәрбияне инде, рәхмәт, әниләр дә булыша безнең балаларны тәрбияләргә. Без үзебез дә шуннан дип уйлыйм. Күреп үскән бит инде. Тәрбияне дә күреп үскән. Бик йомшак минем. Балалар бик бездән күреп йомшак. үсә. Бер дә мин үземне килен итеп хис итмим бу йортта. Юк, юк, юк. Мин дә Апа да килен сеңле дип әйтмим. тора инде. Без бер туган. Сания апа, Рәзилә апа, менә сезнең бик җылы мөнәсәбәтләр, әйме? Менә булачак киленнәргә, кайнаналарга әйтегез әле, ничек сакларга менә шуны? Ничек шулай бер дулкында яшәргә? Яны бер-береңне күрмәскә кирәк, гаепләрен күрмәскә кирәк. Аның гел яхшы ягын эзләргә кирәк аның. Ул кер эзлим дисәң, эзләргә була ул. Яхшы жагында, үзе дә бик яхшы булды, бәгырем. Үзе дә әни димәгән сүзе юк, килгән көннән әни диде. Үзе дә бик әйбәт тәрбияле бала булды. Аллага шөкер. Мин дә алай явызлы булмадым. Менә үзе әйтте. Мин дә әни сүзләре белән килешәм. Әйтеп киткәнемчә, инде безнең арага кысылмады, төрле чаклар булгандыр. Но менә 26 ел яшәп, без начар мөнәсәбәттә тормадык. Начар сүзләр бер-беребезгә әйтешмәдек. Гел тату. Минем үз әнием әйтәдер, "И, кызым, кайнана, ул үз әниеңнән тары бер теге хәтлек кенә аерыла", дип. Менә шул киңәшләрне тотып, мин ике әниемне дә тигез күреп, аларны якын итеп, менә шундый яшәү, рәхмәт. Менә кызым, мине урлап алып кайтсалар да, шулай матур яшәдек, Аллага шөкер. Өч балабыз булды, бик тәрбияле булдылар. Бер-беребезгә иләштек. Хәзер бит инде, хәзер бит инде кияүгә чыгалар да, бик матур итеп өйләнешәләр, бик матур зур туйлар ясыйлар. Бераз торалар да, и, характерлар килешмә дип кайтып китәләр. Бераз түзәргә кирәк, түзәргә кирәк бераз генә. Тормышны алып барам, малайларны ятим итмим дип әйтсәң, бераз түзәргә кирәк, сабыр итәргә кирәк. Өч, ике чиргә чыгып йөрү тоже әйбәт түгел инде, кызым бәгырем. Менә шулай гомер үтте. Нишләп авылда калырга булдыгыз? Мин шәһәрдә. Кая белим инде, калырга. Шәһәрне яратмый ул. Юк, мин Казанга баргач та ике көннән кайтып китә идем. Яратмый Ә шәһәр кызын алгансыз бит. Кая шәһәрнең тумысы мин авылдан гына качып торган әйбер әле. Шуннан, шуннан гына алып кайттым. Әллә ни күпкә китеп тормады. Укып бетергәч, эшкә ярый башлагач алып кайттык мәктәпкә. Мәктәптә халык укытты. Бу эшкә ярый башлагач. Да, ул. Шундый менә бер шаян шикелле кеше ул. Әйдә.